Тора бараха ул ханым белән дә дуслаштык инде. Хәзердә талант есть, оказывается, молодец. Диде инде ул миңа нәтиҗәдә. Рәхмәт, яугыры. Ул вакытта дуслар белсәгез, ул хәзер кызык искә төшерергә. Ул вакытта кайфым киткән иде, белсәгез. Бардым оештыручыларга, әйтәм, гафу итегез, мин үз күзләрем белән күрмичә, Нәфкать абыйның хатыны белән машинага утырып кайтып киткәннәрен. Мин әйтәм, перенесите меня игру или после Нәфкать абый. Мин яшисе килә, дуслар. Шул ук номер белән чыгасы бар бит әле. Белсәгез, дуслар, кайф китте, кирип утырдым гримерныйга, аптырап утырам. Хәзер килеп кирде гримерныйга Айдар Галимов исемдә. Икебезгә бер гримерка иде. Бәхетемә каршы, дуслар. Белсәгез, ул мине күрмәде, мин шкаф артындарак утырам әле. Айдар абыйны күз алдына китерәсез бит инде. Сама культура, итәгатьлелекнең оясы. Ул менә Рәмзи ападан ул чынлап аны тоерга кирәк. Рәмзи ападан соң шундый контраст. Менә шайтаннан соң фәрештәне күргән кебек. Ул аның бит Айдар абыйның кыяфәте дә бит ул педант натурасы буенча. Ул интеллигентны уйнамый ул. Ул чыннан да шундый. Күпме белән менә Айдар абыйны мин гомеремдә икәү генә калганда да, мунча кергәндә дә бер тапкыр сүгенгәнне ишеткән юк. Бер тапкыр, дуслар. Мен Салават абыйның бер тапкыр сүгенмәгәнне ишеткән юк. Алар менә плюс белән минус. Төрле илләрдән. Килеп кирде гримерныйга. Драповый пальто, кашемировый шарф, утукләнгән чалбар, кожаный ботинка затлы. Шаляпин уялып почмакта тәмәке тарта инде. Менә кыяфәт шундый. Ул бит үзе генә булганда да, дуслар. Әле минем барым белми бит, гримерныйга килеп кирде, мине күрмәй. Вешалкага да үзе генә барганда да китте пальтасын эләргә обязательно үзенә хас булган позаларда. Басты, матур итеп салды пальтасын, шарфларын әйбәтләп куйды. Килеп утырды күзгә алдына. Мин беренче тапкыр күрдем әле, ничек артист Айдар абый үзе генә булганда психологически әзерләнә чыгышка. Үз-үзе белән диалог башланды моның хәзер. Аның да нәрсәгәдер кайфы юк ия. Айдар туган, давай просыпайся. Просыпайся, так не пойдет. Давай, кайфны күтәрергә кирәк. Давай хәзер кешерәтенә киләбез әйбәтләп. Алла кем түгелбез, амма кем түгелбез. Хәзер сез шапсагыз шабыгыз, шапмасагыз шапмасыз. Определяться итәлмисез. Хәзер чыгара башлады. Вот әзерләнә ул, дуслар. Белсәгез, менә мин бит инде бүген съемка көне булганга прическа ясатып килдем әле бүген. Сакалларымны рәткә китердем. Айдар абый ул дөрестә бүтән чыгышына нык әзерләнә ул. Ул һәрбер битенең һәрбер җыерчыгын каплап, нитеп алып чыкты косметика, дуслар. Белсәгез, аны берәм-берәм алып чыга башлады. Лак, мусс, гель, фен, бүтән әйберен тизеп куйды әйбәтләп. Хәзер ул миңа калса дөрестә ул. Гафу ит. Тамашачы каршына чыгасың икән, син артист кыяфәтең матур булырга тиеш. Алай мактый алам мин. Бары ике артистны гына менә. Шулай менә кыяфәтен нык карый торган. Ул менә өлкәннәрдән Айдар Галимов, яшьләрдән Ришат Төхвәтуллин. Төхвәтуллинның әзерләнгәнен күрсәгез, ул менә гомерендә иң мөһим әйбер аның икәү. Ул йөгерә һәм бизәнә. Җырлый матур итеп. Ул сизелә бит инде, дуслар. Без аның белән булдык нидә? Мин Айдар абый турында онытмадым. Ришатны гына сөйләп китәм, онытсам искә төшерерсез. Булдык Кремльдә, Мәскәүдә Болгар радиосының концертында мин шок каттым. Мин бит инде андый җыелыш концертларында килсәм, күмәк концертларга алам икенче костюм и пакетта аяк кием шул чыгасы. Носкины алмаштырмыйм, сразу чистаны киеп киләм. Ришат бер гримеркада шунда килеп кирде малай. Үзеннән дә зуррак чемодан. Ул чемоданны обязательно берәрсе ташырга тиеш. Үзе тартмый. Ришат инде. Килеп кирде. Мин иң шок катканы, дуслар, башта кремнарын төзеп куйды. Ул иркенләп ярата инде. 2 сәгать алдан чыгышына әзерләнә. Ат өйдә бүтән киемен алыштыра ул. Бүтән һәрбер кремының иркенләп, срок годностьларын карап. Тек монсының чыгарга 3 көн калган, бу уже бузылган, моны алмаштырырга кирәк дип инде. Иң шок катканым булды. Аны истә калдырырга кирәк бит әле, дуслар. Ничек ул аяк киемен алыштыра? Носкилары белән. Ачты чемоданын хәзер. Алып чыкты, бәләкәй генә шундый менә
махровый деп әйтеме, коврик. Потому что артист кешегә ялан аяк идәнгә басырга ярамый. Коврик. Бысын салды, ковригына басты, носкиін салды, икенчесін киді, икенче аяк киемен қойды, бысын итті қалғандарын тығып, мен бұталып бітейім ол процесті қарасаң, білсәгіз достар. Ол бит, сезіле бетін ол, сәхнеде болғанда да иқтибар еткенсізді, бүтін үстінде қара микрофон аңарда, ақ, обязательно, ақ микрофон. Мен аны бірінші тапқыр иқтибар еттім, шул Мәскәуде енді. Операторский 6000-лік зал бітіне, Кремль залы. Операторскийда тігінде артта мен беріп отырам флешка енді. Ариша тұхватылын репетировать бері енді. Лашы саны дуға. Ерақтан қарағанда, как будто мороженое алап бері. Хәзір Айдар абай. Хәтіргізде болса, аның турында сөйлейім енді. Айдар абай хәзір соңғы элемент, тональный кремнан соң нәрсе айталар әлі, ұмытты мен сөзін қара. Бұлай, пудра, әйе. Пудрлай башлады бейтін әйні қазір. Алла кім туғаламыз, амма кім туғалабыз. И аңлап алды бүлмәді өзігіне түгіл екенні қазір. Көріп алды бұл менің отырғанны. Бүтән кіші болса бетіне сискәніп кетірей, бұршылып кетірей, анда білім, қорқып алырай. Айдар абай десантник бетін қашыда секірмәді. Кеші деп тұрам, сен екен. Мен енді Айдарға не ашуланмағыз ма айтам. Әлі қаман сөздері есте, Айдар абай тоже юморист. Нәрсе құтырасың анда? Техи фашист демен айта. Абай мен айтам, исен місіз әминім башта қаман Рәмзи апаның тексті. Ашуланмағыз ма айтам, Айдар Ғанеш. Просто әзірек мұнда хәлләр болып алды әлі, мен айтам, әйткәләп талдылар, мен бұл юморист болып ішлей алмен деп зарландым енді біраз. Бізде бар бит шундай мәқәл, кіші болу қиын түгел, кішіліклі болу қиынрақ. Мына бұл Айдар абай турында. Ол білсәгіз, һәр бірсінің хәліне кіріп, аңлап, ол да табы кішіліклі, нешік деп айтайым енді, мына екі кіші суғышса, бір-бірсін көрәлмеші деп айтайық. Айдар абай келіп, бысының хәліне да кіріп, нек суғышасыз, мында мен ғайыплы екен бет деп, өзін ғайыплап қайтып кете ол, тігілерін дуслаштырып. Шундай кіші енді. И мында менің хәлге кіре башлады енді ол. Мен сөйледім, нәрсе болдысың Данияр деді. Мен мына юмор үшін енді, мына бұл қатын снайпер тұта прицелда деп сөйледім енді. Аң күлуі де культурны бит әлі. Тыңлады да башта. Әлі башта сұрады, күлерге яраймы деп. Бек қызық болған бұл, Данияр. Слушай, бек қызық бұл. Нәрсе деп айтайын, Данияр, не переживай. Нәрсеге переживать енді мұнда. Главный бет енді мұнда Нәфқатқа пародия, қам Нәфқат бет енді бір айтмаған. Мұнда бет Рәмзи айтқан, Нәфқат айтмаған. Нәфқат айталмейді енді ол. Шоңа Рәмзи язы бар енді. Ладно, принимай как есть. Рәмзи апаңды аңлап бұла енді. Аңлап бұла, бүтінігізді аңлап бұлады. Бүтіні біздің қалыға шылай матур етіп кіріп шықты енді ол. Бұл теманы алғаш айтамын достар. Тағын журналистларының яратқан сұрауы енді. Әгер де, Данияр, артист болып кетмәсәң, кім болыр едің? Кім білген енді достар? Бірінші курста зор қиялым еді. Менің бұласым келген ие. Бірер бүтін дүнияға танылған нефтяной компанияның хужасы бұласы келген ие менің. Көз алдына кетірейдім. Өзімнің личный самолет, вилла, яхта. Иртен Лондонда достым принц Чарльз білән шәй ішем. Абитта Парижда Жерар Депардье білән қыздырылған бақа бұтлары ашайым. Киш білән Ватиканда Папа Римский білән қияш байығанда намаз оқайым. Нол қиялларым шын қашты дейсәң бұла енді. Біз де беттәк отырмайбыз. Әлі тігі атынадағына біздің бұлда Орша, Дүбияз, Қазан. Әйе тігі зарланып болмайды достар. Принц Чарльз білән шәй ішкен болмаса да, біздің президентіміз Рүстем Нұрғалиевичнің қозашағанын көрген бар вживую. Бір юбилейді, бір жырны жырлап өткенше бір қозыны өзіне бүкіледі. Шундай тәмләп ашады ол. Ой, яртысын шунда бермәді.
Жерар Депардье белән утырмасам да, кыздырылган бакабытлар ашап. Әле кемнең ул бит мондый мөмкинлек бөтенсенә бирелми. Минем җәй көне Венера Ганеева белән Акарашка кыздырган бар.